Җәйге походка чыктык без тагын. Камыш суларың, зәңгәр урманың, якын күңелгә Татарстаным. Әй матурдасын, Кама, Охидел, Идел буйларың. Әй батырдасын, нефть табучы кыз һәм уларың. Ачык һәм якты барыр юлларың. Татарстаным, син туган якым, син минем таңым, Татарстаным. Илдар Юзеев табылдык. Ишеттегезме мәктәпкә нәрсә алып кайтканнар? Фәнис, Данис тау буеннан мамонт тешен тапканнар. Нигә соң ул бит бәләкәй? Авызыңны ябып тор, аның бит баласы да була. Бәлки нәни мамонттыр? Ничек соң ул черемичә шулай озак сакланган? Бозлы җир астында яткан, бик борынгы чаклардан. Безне миллион еллар көткән кыйммәтле табышны без бер тиен акча алмыйча мәктәпкә багышлыйбыз. Күрсәтегез урамдагы һәрбер кызга, малайга. Табылдыкны күрергә дип килгән Мәмәт бабайда. Бик зур рәхмәт аны эзләп кайда гына йөрмәдем. Ясалма тешләрем өчен бик күп акча түләдем. Кыйммәтле табылдык дигәч, тиз генә монда чаптым. Сез мамонт тешен тапкансыз, ә мин Мәмәт тешен таптым. Закир Сираев, Диләрә Караева, безнең яшь олугыбыз, әйе, аларны көчле алкышларга күнегәләр.